Сугыш башланганда Фазыл абыйга ул чагында яшь егеткә 17 генә тулган була әле. 18-ен тутыргач 1942 елның апрелендә ул армиягә алына. Баштан Иваново өлкәсендә, Ростов якларында өйрәнүләр, шунда генерал Горшков килеп, ике егетне зенит артиллериясенә сайлап ала. Аларның берсе безнең якташыбыз Карашишмә авылы егете Фазыл Мәссаров була. Иң элек Украина якларында, аннан соң Румыниядә барган сугышларда катнаша ул. Будапештка иткенче безне кысып алдылар да bir aratma okrucunu yattık. Bir nesek olmadı. Puşkalar da bitti, tankalar da bitti, katyuşalar da bitti. Bütünüse bitti. Bana bir kitmi yel bombitip dura. Чолганыштан азат ителгәч, Фазыл абый хезмәт иткән гаскәр Австрия якларында сугыша. Бик күп яшь егетләрнең гомерләре өзелеп кала яукырларында. Тик Германиягә кирип өлгермиләр. Сугыш тәмамлануы турында хәбәр килә. Объявить иттеләр инде иртә белә. Сугыш бетте дип. Bu 8 yıl. Soğuş bitti 8'inde, 9'unda değil. Tatlık kanamaz mıyım da. Şol. Onda pistoletten de gittiğinde neden de bütün şey ata ite. Фазыл абый батырлык өчен, сугышчан хезмәтләре өчен дан орденнары кавалеры. 87 яшен тутырган ветеран әле дә егетләр кебек бакчада да эшли, йорт җирләрендә тәртиптә тота. 52 ел бергә гомер иткән тормыш иптәше Шәрига апа инде күптән гүриясе. 5 баласының да бүген икесе генә исән, алары да читтә. Ялгыз яшәсә дә Фазыл абый бер генә минутта төшенкелеккә бирелми. Барысына да түзеп була кызым. Илләрдә көннәрдә тынычлык кына булсын ди ветеран.